Ә хәзер игътибарыгызга парламент хәбәрләрен тәкъдим итәбез. Аны минем коллегам Идел Кыямов җиткерер. 8 июльдә парламентарийлар язгы сессияның йомгаклау утырышына җыелды. Көн тәртибендәге мәсьәләләр арасында Республика Хисап палатасының узган елдагы хисабы, республиканың кайбер законнарына үзгәрешләр кертү. Ә парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин узган сәяси ярты еллыкка якынча нәтиҗәләр ясады. Татарстан Республикасы Хисап палатасы бюджет акчалары сагында, дәүләт программаларын һәм милли проектларны үтәгәндә казна акчаларын куллануга аерым игътибар бирелә. Тикшерү барышында контролер азык-төлек продуктлары белән тәэмин итү, югары технологияле медицина җиһазларын, җирләрне куллануда хукук бузу очракларын тапкан. Хисап палатасында хукук бузуларга юл куймаска гына, аларны кисәтергә әзерләр. Парламентарийлар закон нигезендә татарстанлыларның җәмәгать транспорты хезмәтләреннән бер тигез файдалана алуын тәэмин итте. Җир һәм экология кодексына төзәтмәләр кертте. Әйләнә-тирә мөхит турында метеорологлар фикерен тыңладылар. Фәрит Мөхәммәтшин парламентның ярты еллык эшенә йомгак ясады. 5 утырыш үткәрелгән, 147 мәсьәлә каралган, 46 закон кабул ителгән. Дәүләт советы резонанслы вакыйгаларга оператив рәвештә җавап бирә. Сәнәгать паркларында катнашучылар өчен салым ташламалары билгеләнгән. Федераль үзәккә Корал әйләнеше буенча хайваннарга карата мөнәсәбәт интернет челтәрендә мәгълүмат таратуны җайга салырга тәкъдим итте. Депутатлар төркемнәре һәм фракцияләр актив эшләде. Парламент-ара хезмәттәшлек тә сизелерлек булды. Сәяси партияләр вәкилләре утырыш барышында Дәүләт Думасына депутатлар сайлау кампаниясе турында искәртте. Парламент үзәге фойесындагы күргәзмә зур кызыксыну уятты. Ул сугыш елларында яшьләребезнең хезмәт батырлыгына багышланган. Хәзер депутатлар парламент каникулларына китте. Киләсе сессияне сентябрьгә билгеләделәр. Фәрит Мөхәммәтшин Россия Конституциясенә төзәтмәләр кертүнең 1 еллыгына багышланган конференциядә катнашты. Бердәм Россия партиясенең парламент фракциясе беренче ярты еллыкка нәтиҗә ясады. Казанда чираттагы визит белән Дәүләт Думасының хезмәт, социаль сәясәт һәм ветераннар эшләре комитеты башлыгы Ярослав Нилов булды. Дәүләт Думасы депутаты Айрат Фәррәхов Чүпрәле районында фельдшер-акушерлык пунктларының, мобиль поликлиникаларының эш шартлары белән танышты. Дәүләт советында экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты җитәкчесе Азат Хамаев матбугат конференциясе үткәрде. Анда шәхси хуҗалыкларга дәүләт ярдәме турында сүз барды. Тиешле закон күп нәрсә эшләргә мөмкинлек бирде дип саный белгечләр. Шулай да шәхси хуҗалыклар кооперациясе проблемасы кискен тора. Шәхси ярдәмче хуҗалыкларга дәүләт ярдәме турында закон 5 ел элек кабул ителгән иде. Бу вакыт эчендә шәхси хуҗалыкларда мөгезле эретерлекләр саны тотрыклы калды. Республика казнасыннан ел сайын кече хуҗалыкларга ярдәм итүгә шактый акча бүлеп бирелә. Иң кирәкле ярдәм чарасы сөтчелек юнәлешендә мини-фермалар төзү. Әлеге программа ярдәмендә шәхси ярдәмче хуҗалыкларда маллар саны 7 меңгә җитте. Ике төрле ысул белән гариза биреп була. Шулай ук кагаз белән дә без документларны кабул итәбез һәм электрон форматта да. Әгәр кеше үзе электрон форматта документны тутыра алмый икән, ул авыл җирлегенә килеп, үзенең шәхси кабинетын авыл җирлегенең компьютерында ача ала. Һәм ул компьютер аркылы шулай гаризаны без регистрация алабыз. Анда бары тик кешенең әйтәбез пенсион нигә ел документы кирәк. Шул документ нигезендә анарга шәхси кабинет ачыла. Азат Хамаев профильле комитетның беренче ярты еллыктагы эшенә йомгак ясады. Берничә төп закон кабул ителде. Алар органик продукция җитештерүгә ярдәм итүгә, хайваннар белән мөнәсәбәткә кагыла. Шулай ук экологик һәм җир кодексларына үзгәрешләр кертелгән. Азат Хамаев күптән түгел узган Агро-Волга 2021 агросәнәгать күргәзмәсе турындагы фикерләре белән уртаклашты. Форумда ачык һавада авыл хуҗалыгында җитештерүнең масштаблы экспозициясе тәкъдим ителде. Матбугат конференциясендә шулай ук терлек азыгы хәзерләү мәсьәләләре турында да фикер алыштылар. Һава торышы шартларына бәйле вәзгыять гади генә түгел. Профильле министрлык вәкилләре эшне контрольдә тота. Сез парламент хәбәрләрен карадыгыз.